8 июль көне Рәсәйдә гаилә, мөхәббәт һәм тоғрылык көне билдәләнә. Ошо уңайдан бихисап саралар үтә. 5 июль көне район модель китапханаһында башкорт гаиләһе ниндәй булырга тиеш дигән темага түңәрәк өстәл оештырылды. Очрашуга районыбызның актив агыйнәйләре сакырылды. Әлеге вакытта сыныпта бұл тема бик актуаль тема, чөнки яңгыз хатын-кызлар, яңгыз ир-аттар бик күп, гаилә темаһы безнең иң глобаль темаларның бере булып тора. Чөнки көнбайыш сәясәтенә нигезләнеп, ундагы ир менән ир гаилә корып, хатын менән хатын гаилә корып, хәтта ЗАГСтарда язылышып йөргән заман, бик котыскы замандарда яшәйбез. Безнең әхлак ягынан, тәрбия ягынан безнең Рәсәй хөкүмәте ул якка һәр вакыт каршы торды һәм бигрәк тә безнең республика ул яктан өлгө генә булырга тиеш дип уйлыйм. Мин матур гаиләләр күп бит инде, матур гаиләләр булырга тиеш. Башкорт гаиләһе ул снапта үзенең башкортлыгын күрсәтергә тиеш. Башкорт ир-егете үз милләтенә кәләш алырга тиеш. Башкорт хатын кызы үз милләтенә кияүгә сыгып, сын башкорт гаиләһе булдырһын дигән теләктә менә шундый бүген һөйләшү. Матур гаилә ил каты, шөкер. Районыбыз балаларына дөрес тәрбия биргән, хезмәте, яшәеше менән һәр кемгә өлгө булырдай гаиләләр менән горурлана ала.